Мен Шәйхетдинова Әминә, 2-нче мәктәптән 4-нче сыйныф укучысы. Роберт Миннуллин. Без тагын атынабыз. Без тагын атынабыз. Бейеккә атлыгабыз. Кояшка атылабыз. Без тагын атынабыз. Атындыр син безне тагын. Кояшка һәм айга табан. Без тагын атынабыз. Очып та китер идек. Ныгытып тотынабыз. Без тагын атынабыз. Син бит тагын безгә канат. Очырт безне кабат-кабат. Без тагын атынабыз. Канатланып очабыз. Без җир шарын кочабыз. Без тагын атынабыз. Әйдә тагын канат кагын. Атындыр син безне тагын.